Ишет, күр, истә тот. Хәерле көн, шаян шәкертләр. Белем нур, белмәү хур. Шуңа күрә күбрәк белеп калырга ашыгыйк. Сөйләшкәндә һәм язганда да, дә, та, тә кушымчаларының кулланылышында кыенлыклар килеп туа. Бүген без әлеге кушымчаларның кайсы очракта сүзгә кушылып, кайсы очракта аерым язылуына тукталып үтәрбез. Да, дә, та, тә кушымчалары кушылып языла. Әгәр дә әлеге кушымчага басым төшсә һәм аны төшереп калдырып булмаса. Мисал өчен, бүген мин урманда йөрдем. Әлеге урманда дигән сүздәге да кушымчасын без төшереп калдырсак, бүген мин урман йөрдем дип килеп чыгар иде. Әлбәттә, мәгънә аңлашылмый. Шуңа күрә безнең бу очракта кушымча кушылып языла. Һәм игътибар итсәгез, басым да соңгы җиккә төшә. Урманда, өстәлдә, дәрестә, өйдә. Хәзер инде әлеге кушымчаларның аерым язылган очракларына тукталып узыйк. Да, дә, та, тә кисәкчә булып килгән очракта аерым языла. Бу очракта әлеге кисәкчәләргә басым төшми һәм аларны төшереп калдырып та була. Мисал өчен, Айгөл дә, Зәмирә дә концертка барды. Хәзер төшереп калдырып карыйк. Айгөл, Зәмирә концертка барды. Киләсе мисал, син дә, ул да яхшы белә. Бу очракта безнең да, дә кисәкчәләре аерым языла. Шулай ук да, дә, та, тә теркәгечләр булып килгәндә аерым языла. Бу очракта без әлеге теркәгечләрне һәм теркәгеше белән алыштырып карый алабыз. Мисал өчен, әбием кирде дә утырды. Әбием кирде һәм утырды. Игътибар итүегезчә, без дә теркәгешен һәм теркәгеше белән алыштыра алабыз. Шуңа күрә әлеге теркәгеш безнең аерым языла. Әйдәгез әле, хәзер инде белемнәрне ныгытып куйыйк. Әгәр дә безнең да, дә, та, тә кушымчалар булып килә икән, алар безнең сүздә кушылып языла. Бу очракта әлеге кушымчаларга басым да төшә, һәм без аларны төшереп калдыра да алмыйбыз. Мисал өчен, урманда йөрү, өстәлдә китап, дәрестә егет, өйдә әни. Бу очракта без кушымчаларны кушып язабыз. Һәм инде аерым язылган очракларга тукталыйк. Да, дә, та, тә кисәкчәләр булып килгәндә аерым языла. Һәм инде теркәгечләр булып килгәндә аерым языла. Теркәгечләр булып килгән очракта без әлеге кушымчаларны һәм теркәгеше белән алыштырып карый алабыз. Шәкертләр, сез инде без биргән эшләрен бик актив рәвештә, иң мөһиме, дөрес итеп эшләп җибәреп торасыз. Зур рәхмәт сезгә. Һәм инде без бу теманың да эшенә тукталабыз. Әлеге эше иҗади бирим булачак. Ягъни сез да, дә, та, тә кушымчаларының аерым һәм кушылып язылган очракларына җөмләләр язып җибәрергә тиеш булачаксыз. Сез инде эшләрегезне Instagramдагы Шаян ТВ битенә җибәрергә тиеш булачаксыз. Һәм без һәр вакыттагыча Шаян шәкертне билгеләрбез. Күп белгән меңне йыгар, белмәгән берне йыгар. Көч белән түгел, белем һәм акыл белән җиңәргә өйрәник. Шаян ТВ белән бергә бул, өйрән, җиң һәм камилләш.